Готово? Да. Пиш. Салам достар. Мен сезне гадәти булмаган сәяхәткә чакырам. Бүген без Алафузов фабрикасында. Мен 1917 елга Октябрь революциясыннан соң да фабрика үз эшен дәвам итә. Һәм Бөек Ватан сугышына кадәр җитен эшкәртә. 2007 елдан соң фабрика үз эшен туктата. Соңрак фабрика сыйфатлырак һәм кыйммәтле әйберләр чыгару өчен йөн белән эшли башлый. Һәм фабрика җитештергән әйберләргә барлык Советлар Союзы территориясендә ихтыяҗ зур була. Ә хәзер фабрика арт-объект буларак эшли. Монда төрле мастер-класслар, концертлар уза. Дуслар, бу ак залда күргәзмәләр үткәрелә. Иван Алафузов 1837 елда Ставрополь шәһәрендә туа, ә инде 1856 елда ул Казанда үзенең эшен башлап җибәрә. Ул чорда хәлең ничек дигән сорауга, хәлләре шәп булган кеше Алафузовның кебек дип җавап биргән. Дуслар, кызык бит. Алафузовның хәлләре чыннан да шәп булган. Аның завод-фабрикаларында җитештергән товарлар халыкара һәм Россия күргәзмәләрендә 27 медальгә лаек булган. 1865 елда Алафузов җитен эшкәртү фабрикасына хуҗа була. Ә 1874 елда аның фабрикалары Россиядә иң зур һәм иң яхшы фабрикалар рәтенә керә. 1867 елда Алафузовның предприятиеләре экспортка товар җитештерә башлый. Дуслар, беләсезме? 1865 елда фабрика ачылганда Алафузовка нибары 18 яшь булган. Фабрикада күн тиреләр, җеп, киндер, аяк киеме, хәрбиләр киеме җитештерелгән. Шул чорның иң бай, иң хөрмәтле кешеләрнең берсе Иван Алафузов гади халыкның тормышына битараф булмый. Ул хәйриячелек белән шөгыльләнә. Мәктәпләр, хастаханәләр, театр биналарын салу өчен акча бирә. Дуслар, бүгенгә менә шулар иде. Туган як тарихын өйрәнегез, танылган шәхесләребезне белегез. Сау булыгыз. Лаек булган. Алхамдулилла.